Илеш районы бит 2 тапкыр Советлар Союзы герое милләттәшебез Муса Гәрәев туган җир. Инде сәяхәтебезне дәвам итик. Һәм бик күп мәгълүмат туплаган музей ишекләрен ачык. Максатыбыз Муса Гәрәев хакында күбрәк белү. Муса Гайса улы Гәрәев 1922 елның 9 июнендә Илеш районының Иләкшеде авылында дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлый. 1937 елда Уфа тимер юл техникумына укырга керә. Авиация белән кызыксына. Аэроклубка йөри. Муса Гәрәев очырга өйрәнгәндә иң беренче һавага күтәрелгән самолеты У-2 өйрәнчек самолеты була. 1940 елда Муса Гәрәев Энгельс каласына укырга китә. Әлбәттә, сугыш башланып китә, аларның курсын кыскарталар, һәм 42 елда ул сержант званиясында укуны бетереп чыгып, Сталинградка сугышка китә. Озак һәм каты сугышлардан соң Дон фронты гаскәрләре һәм Сталинградны саклаучы дивизиялар артиллерия һәм авиация штурмы ярдәме белән һөҗүмгә күчә һәм дошманны тармар итә. Мне пришлось участвовать на фронтах Великой Отечественной войны в качестве летчика-штурмовика. Из боевых самолетов хорошо себя зарекомендовал этот самолет. Самолет Ил-2. 1944 елда Муса Гәрәев эскадрилья командиры була. Ил-2 самолетында Донбасста һәм Юз елгасы буенда дошманның танкларын, пехотасын, аэродромнарындагы самолетларын юк итә. Һөҗүм нәтиҗәсендә Донбасс азат ителгәннән соң Муса Гәрәев хезмәт иткән 1-нче гвардия Сталинград дивизиясе Крым ярым утравына юнәлә. Вот на такой девятке вот он попал прямо под Сталинградом, начал воевать, первые бои вот там. Беларуста һөҗүм башлангач, Мәскәү-Минск магистрале буйлап чигенүче дошманга безнең авиация тарафыннан аеруча куәтле һөҗүм ясала. Бу операциядә Муса Гәрәев һәм ул җитәкчелек иткән төркем командование куйган бурычны төгәл үти. Ул 250дән артык сугышчан очыш ясый. Безнең истәлекләрдән беренче Иләкшеде авылында Сабан туе булды. Миңа онда где-то 8 яшь булгандыр инде. Без самолет төште, бөтенебез дә җыелып, бөтенде каршы алдык, халык күбәя. Но аннан соң иск алганы шул инде. Мин йөгерештем анда. Йөгерешеп, әнкәгә бер югалдым. Нәселгә килгәндә нәсел зур, нәсел зур. Аның миндә менә бер племянниге Ринат тоже Гарифуллин учучы. Продолжитель, аның продолжителе, без аның белән күрешеп торабыз. Аны районда нык күтәрәбез без, районнар. Менә үзегез күреп торасыз, мондай музейлар бик сирәк ул. Без менә әле Муса Гәрәевнең портреттан күрәбез. Авторы Башкортстанның халык рәссамы Рашид Нурмухаметов 80нче елларда портретны яза, ләкин авыру сәбәпле вафат була, һәм портрет язылып бетмәгән дип санала. Башкортстан Республикасы Илеш районы буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәзер без бик бай тарихлы авыл янында. Әлеге авылда безнең 2 тапкыр Советлар Союзы герое булган Муса Гәрәев туган. Без һәрбер авыл белән танышуны аның тарихыннан башлыйбыз. Менә әлбәттә әлеге авыл тарихы да безгә бик кызыклы, берничә сүз әйтсәгез шул хакта. Иләкшеде авылы моннан 350 еллар элек тарлыкка килгән. Без менә ветеран абый, сугыш ветераны Риза абый Хакимов, укытучы пенсионер Рәзинә Шигаповна Багманова белән бу тарихны үзебезчә өйрәндек һәм шушы авылның тарихы буенча китапта язып карадык. Һәм авылның авылга беренче килгән кешенең исеме Әҗмәт булган. Хөсәен, ул килгән инде Кыргыз ягыннан, Кыргыз авылы ягыннан. Һәм шушы Әҗмәт нәселе бөтен авылга таралган. Менә бүгенге көндә авылның яртысыннан күбесе шушы нәселдән чыккан гаиләләр. Ул бу бик улы нәсел инде, һәм 2 тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гәрәев тә шушы нәселнең
Дәвамчысы. Менә авылның исеме каян килеп чыккан? Авылның исеменә берничә килеп чыгышына берничә фараз бар аның. Менә авылның ике ягында да су булган бит инде. Менә бу су урманнан таш чишмәсеннән килә торган су. Һәм беренче фараз инде шуңа барып тоташа, авылның ике ягында да су, иләк белән дә ташып та була. Шуннан соң инде тагы икенче фараз бар. Һәрбер авылда бит инде ниндидер һөнәр ияләре булган. Менә шундый һөнәр иясе булган. Имеш инде иләкче бабай, иләк эшләгән бер бабай булган дигәннәр. Менә шушы ике фаразны әйтәләм. Билгеле, бу авыл бик үзенең геройлары белән горурлана. Һәм беләсезме, менә бер карауда бу авылның матурлыгына, төзеклегенә һәм хәтер саклауына гаҗәпләнәсең. Менә хәзер шулай ук безнең алда репрессияләнгән кешеләрнең исемнәре язылган стелла. Стелланы безнең Риза абый Хакимов шушы авылда туган. Бүгенге көндә әле ул Дүртиледә һәм Исмаил авылында кызы белән улында яшәй. Аңа бүгенге көндә менә 93 яшь. Менә ул үзенең менә инициативасы белән үзенең акчасына шушы стелланы ясап куйды. Ул бик инде шундый кеше менә авыл халкы өчен янып яшәй. Аның бүгенге көндә 3 китап чыгарды ул үз акчасына. 3 китап шушы авыл турында. Ул инде шушы Муса Гәрәевне да күргән кеше. Мин шушы Иләкшәдә авылында клуб хезмәткәре булып эшлим. Клубыбыз дәртләнеп, биюләрдән, моңнардан üzülмей. Төрле кичәләр үткәрәбез. Мин нык горурмын шушындый матур авылда. Шушы авылның исеме дә 2 тапкыр Советлар Союзы Муса Гәрәев Гайса авылының данлыклы исеме белән дан тота. Әйе, кабат данлыклы шәхесебез Муса Гайса улы Гәрәев исеменә әйләнеп кайтыйк әле. Шушы авылда туган, Иләкшәдә авылында алар 28-29 елларда үй салып чыккан булганнар. Аның әтисе Гайса абый да бик уңган, тырыш кеше булган. Ул вакытта инде белүегезчә авылларда хуҗалыклар күбәеп киткәч, гаиләләр күбәеп киткәч, җир җитмәгән. Һәм бик күп яңа авыллар барлыкка килгән. Менә безнең Илеш районында да бик күп буланды яңа авыллар, шул 30-нчы елларда барлыкка килгән авыллар. Һәм нидән авылдан Иләкшәдә авылыннан берничә гаилә инде 20ләп гаилә күчеп киткәннәр урман эченә дә инде елга буена. Анда бик матур Ташишмә дигән авыл тергезгәннәр. Һәм Муса Гәрәевнең әтисе Гайса абый шушы төзеп бетергән өен яңадан сүтеп, шушы Ташишмә авылына шул өйне яңадан барып тергезгән. Менә ул Ташишмә авылы нәкъ менә 1929 елны Иләкшәдә авылыннан Муса Гәрәевнең әтисе шушы авылга күченә һәм анда аның Мусаның бала чагы уза. Инде менә бу басуга 1945 елның 12 майында Муса Гәрәев үзенең очкычы белән килеп төшә. Күрәсезме, нинди зур вакыйгалы урында без хәзер. Шушы җиргә алар 7 яшьтә, Муса Гәрәев 7 яшьтә булганда, аларга шушыннан җир биргәннәр. Шушы музейның менә теге ягында ярак инде, аларның өйләре булган, шул өйне сүтеп, шушы дом музейны төзегәннәр инде 94 елда. Иң мөһиме, аны туган җирендә зурлыйлар, исемен данлыйлар. Муса Гәрәев кебек батыр улларыбыз игътибар үзәгендә. Бу чишмәнең суын татыса, батыр һәм сәламәт буласың диләр бу авыл халкы. Нәкъ менә Ташишмә авылының атамасы да шушы чишмәдән алынган бит. Үз ягыма кайтсам, җиргә ятып, эчәр идем чишмә суларын. Әйе, халкыбыз табигатьне зурлап, аның белән хозурланып, яратып, көч алып яши белә.
Бу җирләрдә имәннәр күбесе, чөнки аларның имән кебек батыр уллары бар. Гомумән, мондагы авылларны урман чолгап алган. Хәзер без Башкортстан Республикасы Илеш районы Бишкурай авылында. Бу авылга халкыбыз Казан якларыннан килеп күченгән икән. Аларның тарихы 1670 елдан ук башлана. Гомумән, милләттәшләребез үзләренең тарихларын яхшы беләләр, гореф-гадәтләрен тоталар, гөрләп яшиләр. Бишкурай авылы инде бик борынгы авыл дип тә әйтергә була. Бу авыл инде Иван Грозный Казанны алгач бит инде шукындыра башлаган. Шул шукындырудан качып безнең бабайлар иң башта Кама буйлап, оннан Агыйдел буйлап, иң беренче Иске Кыргыз авылына килеп урнашканнар. Шуннан соң инде Иске Кыргызда әзрәк торгач инде тагын яхшы җирләрне эзләп бу тирәгә килгәннәр. Алар 5 малай булганнар. Шушы 5 малай менә безнең бит инде урманнар уратып алган Бишкурай авылын. Безнең каршыда инде Каршимәнлек, шушы Каршимәнлекнең артында 5 бура бурганнар. Шушы 5 бура бурап, шушы авылны алар төзи башлаганнар инде. Безнең авылда булай 3 нәсел шутлана. 3 нәсел, беренче нәсел инде безнең шушы авылны оештырган Китап нәселе. Китап нәселеннән тоже инде безнең Китаповларында, Гилдановлар, менә шушы фамилиялар чыккан инде. Китапның туганы Сәнҗәп нәселе и Кәшәкә нәселе бит инде. Кәшәкә нәселе у нас Пугачев яу вакытында шушы Әтрәчле урманыннан трупшага төрелгән бер бала табып алганнар. Ул зәңгәр күзле булган инде. Аны Китап нәселе инде алып кайтып үстергәннәр, тәрбияләгәннәр. Алар инде Кәшәкә нәселе шутланалар инде. Бүгенге көндә ничек яши ул? Бүгенге көндә менә минем Кәш дисәң дә була инде әнкәй ягыннан туган Илгизар Кыягап улы хәзер җитәклей колхозны, яңа техникалар алдылар. Уже хезмәт иткән кешеләргә вакытында зарплатасын бирә. Әле менә яңа ферма, 2 ферма төзеделәр. Так что авыл яшәй. Аның инде авыл советы җитәкчесе ул тажы да авылны төзекләндерәләр, коймалар, яңа коймалар, шушы чишмәләрне матурлайлар. Тырышалар инде, тырышалар. Күчеп килдем Дүртселедән, шәһәрдән авылга. Бигәйбәт авыл, матур. Кирдем фермага эшкә. Фермада безнең инде хуҗа бигәйбәт кеше, молодежь поддерживает. Тырышкан кешегә инде нитә инде булышырга тырышалар. Шуңа күп итеп мал асрап, шунда баламны үстереп чыгардым. Авылда һәркем маллар, кышкыртлар тота. Шулай булырга тиеш тә, чөнки җитәкчелек ярдәм итә, ә халкыбыз тырыш, эшчән. Менә Илмира Рәзиф кызын гына алыйк. 7-8 баш эре терлек асырыйм ди. 3 машинасы бар. Яшел, кызыл, ак Татарстан флагын хәтерләтә. Ә баксаң, Җәй көне бер төстә, көзләр, язлар бер төстә. Кышка менә оппагына алып куйдым. бу шаяру билгеле, тик ничек кенә булмасын, авылның сулышы яхшы, иркен. Минем теләсем килә татар авылы, менә безнең авыл ул битмәячәк. Бит инде татар теле битмәй ул. Татарча без бит инде татарча укып үстек, татарча сөйләшәбез. Без Башкортстан Республикасы Илеш районы Бишкурай авылында арып, талып, әз генә эшеп, җылы өйгә кердек. Татар халкы гомергә сый-хөрмәт, мул табыннар белән каршыла инде ул. Билгеле, һәр төбәктә безнең игътибарны аерым, бәлки шушында гына әзерләнә торган ризыклар кызыксындыра. Гүләр ханым, менә билгеле инде тутырган тавык, үрдәк, анда балыклар, аларны әзерләүне инде без халкы минем тапшыруында еш кына күрсәткәнебез дә бар. Менә бүген без өстәлдә күрәбез тузлаган кыяр, помидор. Менә миңа бигрәк тә гөмбә кызыксындыра. Бу белые грузди. Белые грузди. Белые грузди можно, конечно, былай да тузларга холодным способом, суык способ белән. Но ул озак көтәргә кирәк, 50 көн. Шуның өчен мин җиңеләйтәм, пешерәм, 25 минут, 20 минут. Шуннан соң банкага тутырам да, и
Туз белән прослаивать итәм. Шамалап кына тузны салам. Шуннан соң бастырам. Сок чыга да, шуннан соң бармакны тыгып, әз генә булай итеп кап карайым. Тел тузы шан булса, значит, әйбәт. Монда салам мин лавровый лист. Шуннан соң салам анис обязательно. Полевой анис. Укроп түгел, анис. Шуннан соң салам сарымсак салам, шуннан соң шия, шуннан соң дубовые ветки салам, шуннан соң қорағат яфрағы салам. Шуннан соң ул пропитываться иткәч, уже 15 көндә, 10 көндә, шул 2 атна тирәсендә уже можно ашарга. Табынга куйганда инде вакына турайым, суганын турайым, семечки май салам, уксус әз генә салам и свежий укроп саларга можно. Без Башкортстан Республикасының Илеш районы Бишкурай авылында гомер итүче Гилдановлар гаиләсендә хуҗабикә белән таныштык. Менә безнең әлеге күркәм сәяхәтебездә озатып йөргән татар халкының затлы улы Фәвил Габдрахман улы Гилданов белән якынрак танышасы килде һәм үзебез өчен яңа ачышлар да ясадык. Ул үзенең район авыл тарихын белеп ларының мирасы ярдәм итә. Горурланырлык фал. Матур инде безнең татар авыллары. Төзек, Чиста, Пөхтә. Хәзер без Башкортстан Республикасы Илеш районы Абдулла авылында. Абдулла һәм Игъмәт авыллары икесе бергә бер хуҗалык тәшкил итәләр. Бу авылда икесенә бергә 1000гә якын халык гомер итә. Алар авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәләр, маллар тоталар. Гомумән бу авыллар гөрләп яши. Аларның эше бар, хуҗалыклары бар. Бүген сүзебез дә шул хакта. Дөресрәге авылда хезмәт белән гомер итүче халкыбыз турында. Аңынча әз генә тарих битләрен барлап алыйк. 1928 елда Игъмәт авылы Ленин колхозы, Абдулла авылы Сәхип партизан колхозы булып оеша. Ерак түгел тагын Югары Манчар авылы бар. Менә 1979 елны шушы 3 авылны берләштергән колхозга рәис булып, Мәскәүдә кибернетика институтын тәмамлаган, аспирантура бетергән икътисадчы математик Зифкат Ислам улы Сәйит Галиев кайта. Ул үзе шушы җирне кышып үскән, Абдулла авылында туган егет. Монда ул колхоз рәисе булып 3 ел эшли. Аннан обком Әлшәй районының беренче секретаре, фәннәр докторы дәрәҗәсе, институт директоры, 2 чакырылыш дәүләт думасы депутаты, дәүләт җыелышында аграр комитет рәисе. Кыскасы бик затлы милләттәшебез безнең каршыбызда. Без инде инвестордан бу җирләрне халык җирләре булар. 2850 халык җире, калганнары хөкүмәт җирләре. Менә 2600 гектар җир белән без монда Разил Мусин исемендә колхоз оештырдык. Разил Мусин ул безнең билгеле кеше, Дүртөй районының беренче секретары.
Авылларыбыз югалмасын, үссен өчен билгеле аның үзендә халыкка эш кирәк. Нәкъ менә шуның белән шөгыльләнә дә бу эшмәкәрләр. Бүген монда эшкәртү һәм яңа продукция ясар өчен цехлар төзелә. Менә аның берсе инде әзер. Әле менә мондый цехлар тагын 3 булачак ди. Моның içinde комбикормовой предприятие бар. Тагын бер алга бурыч куеп эшләдек. Кулдан килсә инде yorma yasarga hazırlanabız. Уборканы бик әйбәт бетердек. Хозяйствобыз, хуҗалыгыбыз прибыльный. Акчабыз бар, бер кемгә дә бурычыбыз юк. Шушы ике авылны карай торган, аның ярдәм итә торган хуҗалык. Күпме авыл халкына эш бирдегез? Нәрсәләр эшлисез? Менә кыскача шуны. Монда организациядә 12 кеше эшләй. 12 кеше эшләй. Yazı kırgı işlerinde biz временно animaydı turabız kişilerini dağı. Avuldan jana bitebіз. Şu şaşularga indi bıyıl sıyılın şaştık biz 1600 hektar şaştık. Şunu 700 hektar azima şaştıkında kalanları yaravay kültürü şaştık bitinde. Şu. Oğuş aybat buldu. 23 sentnerinde arayınısında bizin hektarından. Халыкта битинде biz өзебезнең менә җирләр бар битинде үзебезнең рабочийларга халыкка пишәнен шобып прислап бирәбез. Шулай. Ашлык, пожалуйста, күп кирәк бирәбез битинде. Шул. Мал асрарга уңайлыклар бар. Электропостухлар кырдылар хәзер. Яйлы көтү кирәк битинде. Бүтән нәрсә дә бар. Уртача хезмәт хакы быелгысын әйтәлмәм. Үткән елгы 27 мең шамасы булды. Но безнең өчен ул әз, безгә бер neftenlikler bilen konkurentler için 35-40 bin zarfat töre gerek. No bizim mekanizatörler var, 45 bin alganlar da var. No sredni zarfatı bik yukarı tugul. Haligi vaxtda. Gelecekte avullarınızda nindi yetip görəsiniz kile? No, gelecekte diyeyim indi, gelecek turunda nerse etesi kileyince. Bilmem indi, производство uyuşturmayınca bizim avuluna tugul. Bütün ereşey avulları da производство uyuşturmayınca bir işte tirilenmeyler. Buna haligi vaxtda bitinde özünün iyinde yoklap, özünün pastelinde yoklap, özünün xotini iptaşı pişirgen aşını aşab yaşarga tiyir. Şuşunda onun işi bulurga tiyir. Алар авылларны торгызу, үстерү, халкын, милләтен саклап калыр өчен бәяләп бетергесез хезмәт куялар. Менә үзегезнең гаиләгез шушында туып үстегезме, авылыгыз турында кыскача сөйләп китегез әле. Менә үзем 60 елга инде мин шул 8-дә бетергәчтән шушы колхозда эш башладым инде. Менә шуннан бери шушы колхозда инде гомер буе. Скотник булып эшләдем. Шуннан колхозларга аша битендә менә Зифат абый алгачта шушта килеп кердек битендә. Шунда менә безнең алай мал туарларга, пешәннәргә, ниләргә, ашыкларга үзебезнең кулда Зифат абый биреп бара. Интекмәй бит яшәргә. Авыл күтәрелде, әйбәт. Эш бар авылда. Егетләргә менә үзебезнең 9 бала безнең үстек әткәйләр, мәрхүмнәр инде инвалид әткәй. Шулай. Үзегезнең ничә балагыз? Безнең 2 бала, шуннан бер кыз алганым үзем үстергә. Шулай карап үстердек. Шундай. Авылда яшәргә була, эш бар. Бүгенге көндә алай интегеп яшәмәйбез. Шул. Гомер буе шушы авылда инде. Авылда калдыгыз. Менә бик күпләр бит инде авылдан китергә маташа мәсәлән. Сез ни өчен авылыгызда калдыгыз? Иракта служить иттем, шунда авылны нык сагындым. Вьетнамда служить иткәнем. Шуңа нык кайтасы килде, туган якка. Шунда кайттым. Шунда калдым инде. Үкенмисезме? Менә ни өчен яратасыз авылыгызны? Я диңгез шушында әтиләр диңгезе. Шуңа аларның диңгезне югалтмаска тырышабыз инде. Авылны исемен югалтмаска тырышабыз. Шуңа айткан ситкә киткәннәргә хәзер күрнәк булсын дип без инде авылны матурлайбыз. Әлеге авыл белән танышуыбызны дәвам итәбез. Әлбәттә, ул безнең күңелебезгә хуш килә. Беләсезме, түзек, матур халкы эшчән. Бу авылның хәтта кызлары да атта бит. 5 яшьтән бил атта йөрим, әтием өйрәткән иде. Шушы авылда туып үстем. 12 атта йөрдем. Авылыңны яратасыңмы? Сагынып кайтам авылны. Менә ни өчен яратасың син авылны? Менә монда туып үскәч как-то тоже, менә тартыла инде монда теге душа тарта инде барыбер. Сагындыртыла, теге урамнарны, табигатьне, ынтылып кайтам инде. Шунсыз мөмкин дә түгел. Туган җир кан тарта. Рәхмәт сиңа халкым.